Хөрмәтле дуслар, бүген Татарстан Җөмһүриятенең беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиевның туган көне. Шушы уңайдан мин Минтимер әфәнденең яшь чагын уйнаган актер Данис Хисматуллинны чакырдым. Алло, Сәкинә, син миңа бүген хат салдыңмы? Син, Әйе, мин дә. Димәк, бездән киләчәк. демәк киләчәк. Казан театр училищесында укыган чырлар. Мин Илдар абый Хәйруллин курсында укыдым. Икенче остазыбыз безнең Марсель абый Мәхмүтов иде. Марсель абый Мәхмүтовны күбебез беләбез. Ул да булса инде продюсер да, режиссер да, киң кырлы шәхес. Ул вакытта ул менә син Минтимер Шәриповичның яшь чагына охшагансың диде. Мин ул вакытта хәтерлим әле чәчләрен дә буяган идем, чәчләрне үстереп, төгәл рольгә туры китереп әзерләндем. Инде курсташ кызым Сәкинәне уйнарга тиеш идем. Минтимер Шәриповичның хәләл җифетен. Кызганыч, бу килеп чыкмады. Икенче курс вакытында. Менә 4нче курстан соң, демәк, без училищены тәмамлагач, Марсель абый шалтырата көннәрнең бер көнендә мин әле ул вакытта радиода эшлидем. Радиода эфирда утырам, Марсель абый шалтырата, мин аннары шалтыратырмын, әле нәрсә булса кирәк булгандыр инде үзенә дидем мин. Чөнки, белмим, гадәттә шундыйрак андый тыгыз мөнәсәбәттә түгелдек Марсель абый белән. Аннары шалтыраттым инде. Ул кеше булгач барыбер яхшы мәгъләмәдә булыйк дип. Һәм Марсель абый шундый роль тәкъдим итте. Мин уң куллап килештем. Сәкинә, син беләсең, мин авыл егете. Безнең бәлки таш булатларыбыз да булмастыр. Һәм кайчан да булса авылдан китәрбез дип ышандыра алмыйм. Ләкин мин сиңа шуны төгәл әйтә алам. Мин сине һәр вакыт бүгенгедәй яратачакмын. Мин һәр вакыт синең яныңда булачакмын. Клипта катнашыр алдыннан сиңа бераз укырга туры килгәндер бит инде. Әлбәттә. Аның турында әдәбият, китаплар. Цибульский чыгарган китабы бар. Гомумән аның бөтен тормышы язылган анда. Шул китапны укыдым, аннары Минтимер Шәриповичның хатыны язган китапны да укыдым. Анда инде ул күбесенчә гаилә турында яза, бер-берсе белән мөнәсәбәттә булганнары турында. Беләсезме, һәрбер артист, мин үзем белем буенча драма актеры булгач та инде әзерләнергә тиеш һәрбер роль алдыннан. Ул кешенең эчке тойгыларын, үзен ничек тота, нинди кыяфәттә булган ул, бәлки кәефе ничек үзгәргән, аның һәрбер элементны отып алырга тиештер минемчә. Бу әлбәттә профессиональ актерлар. Ул ярар, хәзер чыктым, уйнадым дип кенә уйлыйсыздыр, әмма юк, ул алай түгел. Әле бик кыянга туры килде төшергән чакта да, чөнки без аны иртәнге сәгать ничә иде? 6-лардан төнге сәгать 2-гә кадәр яздырдык. Менә шул клипны бу август аенда иде. Үткән елның, демәк, 24нче елның. Демәк, күп локацияләрдә төшердек без. Бик матур табигать кочагында да, бик кызыклы шундый совет чорыннан калган авыл мәдәният йортында, клубында да төшердек. Укыганда аларның нинди саф, эчкерсез, шул ук вакытта нинди чын мәхәббәт булганына шаккаттым беренчедән.
Ул бит инде шундай безнең өчен олы кеше, олы шәхес, бер кайчан да андый шәхес дәрәҗәсенә җитәрмен дип уйламый торган кешеләр дә һич югы бер көнгә мин шул шәхес ролендә үземне сынап карадым. Моны инде тамашачылар билгеләргә тиештер, булып чыктымы ул, булып чыкмады микәнен. Ә менә Сәкинәгә килгәндә, Сәкинә күбрәк охшагандыр Сәйдә дөресрәге. Сәкинә апа охшагандыр, чөнки тышкы кыяфәте дә охшаш, ә менә мин барыбер үземне әле Минтимер Шәриповичка аның кадәр охшаганмындыр дип уйламыйм. Сине урамда таныйлармы килеп, исәнләшәләрме, Беләсезме, диләр? менә бер тапкыр таныдылар, ул да булса инде урамда түгел, Галискар Камал исемендәге театрга баргач, премьерага барган мин ул. Һәм 3 кеше килде. Яныма килде дә, менә сине карыйбыз, караган саен елыйбыз ди. Бер апа шулай килде дә, мин әйтәм, кая карыйсыз, нәрсәгә елыйсыз дим. Җырлаганыңны ди. Мин әйтәм, җырламыйм бит мин дим. Юк инде теге Минтимерне уйнаганыңны диләр. Беләсезме, бу очракта инде әлбәттә эштән шатланып та куясың. Икенче очракта әле ниндидер барыбер җаваплылык хисе дә бар. Чөнки күп кенә язмалар да чыкты. Бик үк матур, эчтәлекле түгелләре дә бар иде. Аны укыган хейтерлар, аны укыганда һичшиксез ничектер үзеңне ашап та куясың, аннары уйлап куясың, нәрсәгә инде күпме кеше шуның кадәр фикер диләр бит инде. Минтимер әфәндегә ошады микән, күрде микән клип? Сез ишеттегезме бер реакция? Бер нинди реакция кызганыч ишеткән юк. Әмма күргәндер дип өметләнеп калам. Başışına kunan balık, ak balık ni karani, yaşına var ben, balıklara karamay, ömür bulgaç bulgar ine, ağda karası da, marısı da sıyıbıda. Сезне чакырырга рөхсәт итәрсез микән? Юктыр. Мин беймим. Бию генә димәгән. Театр яки балетка, Чехов укуларына барсак була. Яки Байронны бергә укыр идек. Сез кайдан? Сезнең нәрсә яратканны беләм дисезме? Мин тиз генә разведка ясап алдым. Дус кызыгызны биергә чакырдым да, сезнең турыда сораштым. Başışına konan balık, kara bulur ak bulur, ömür bulaş bana da bular, her türlü şak bular, ömür bulaş bular ine, ağda karası da, marısı da sıyıbıda. Birimin arasına ömür bulaş bular ine, ağda karasına, marısı da sıyıbıda. Birimin arasına. Алло, Минтимер? Алло? Сәкинә, син миңа бүген хат салдыңмы? Син? Әйе, Мин дә. Димәк, тиздән киләчәк. димәк киләчәк. Ak balık ni kara ni şul, күңелеңне яралый, кыяшына бар бер, балыкларга карамай. Сәкинә, син беләсең, мин авыл егете.
Біздің бәлки тош булатларыбыз да булмастыр. Һәм кайчан да булса авылдан китәрбез дип ышандыра алмыйм. Ләкин мин сиңа шуны тигәл әйтә алам. Мин сине һәрвакыт бүгенгедәй яратачакмын. Ә мин һәрвакыт синең яныңда булачакмын. Данис клип ошады. Җырчының җырлавы да, синең уйнавың да, бөтен артистларның уйнавы да ошады. Рәхмәт сезгә, чыннан да шундый истәлекле көндә чакырганыгыз өчен үзегезгә рәхмәт тагын бер тапкыр. Нигә истәлекле көне? Чөнки бүген безнең Татарстаныбызның беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиевнең туган көне. Инде без аңа чын күңелдән, ихлас йөрәктән сәламәтлек телибез. Туган көнегез котлы булсын, Минтимер әфәнде.